Камилә дару ичеп йокыга китте. Яхшы. Бераз хәл алсын. Температурасы төшмей. Табиб чакыртырга кирәк. Әнкәй, син ник кәефсез әле? Эй, кызым. Мин дә авырып йөрим бит. Сизмисез генә. Кайсы төшең авырта, әни? Минем аякларым авырта. Тешем сызлый. Борыным суламый. Әни, әйдәле баллы чәй эчеп алыйк. Бар ширеңне басар ул. Их, чәй белән генә дәваланып булмый бит. Ә без чәйне дару үләннәре белән ясарбыз. Табибка күренергә кирәк. Ярый, хәзер. Табибны өйгә чакыртам.